Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Авылларда милли бәйрәмебез Сабан туйлары гөрләп узды. Әлмәттә баш батыр булып кем калды? Калабызда Россия көнен велосипедларда билгеләп үттеләр. Узган ял көннәре көтеп алган милли бәйрәмнәребез белән тарихка кирип калачак. Аны башта авыл халкы бәйрәм итте. Безнең иҗат төркеме Миңлебай пәһлеваннарын күзәтте. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Жигүле үчле отларда мәйдан әйләнделәрме, Миңлебай Сабан туйы башланды дигән сүз. Кайчандыр авыл күрке булган отларның йолдызлы сәгате дә әле ул Сабан туй. Алар артыннан ук мәйдан түренә атлы моторлар саны буенча җитезрәк мотоцикллар, аннан соң инде бүген атларны да Совет чорының зур тракторларында алыштырган маневрлы бәләкәй техникалар үтә. Аның артыннан ук авыл үсешенә зур өлеш керткән фидакарлар авылның аксакаллары бүләкләнә. Бу тантана белән беррәттән Сабан туйның иң кызыклы өлеше уеннар һәм спорт ярышлары старт ала. Миңлебай авылы Сабан туйы районда үзенең кабатланмас күңелле уеннары һәм шушы уеннар өчен әзерләнгән призларның зур булуы белән аерылып тора. Быел да Сабан туй мәйданында уеннарда катнашучылар өчен күп санлы бүләкләрне мулдан әзерләгәннәр, шул сәптән балалар өчен дә. Берсе котыктан тәнкә эзли, икенчесе авыш кылгага менәргә чират тора. Бусының учына җитүчеләрне әтәч көтә. Шул арада капчык сугышы, балалар арасында бил алыш башлана. Бер сүз белән әйткәндә, мәйдан тулы кешенә гөрли. Сабан туй дуслаштыра, очраштыра, мәйданга җыелганнар өчен бу милли бәйрәм беренче чиратта очрашу һәм яшьлеккә кайтып килү урынында. Сабан туйны күрмәсәк иркем, шушы җәйкене кайтып Минубайны, без Минубай балалары барыбыз да шунда тудык, шушында үстек. Әгәр дә авылга кайтып Сабан туй күреп, мәсәгел җәй күрмәгән кебек була. Менә җәй безнең кырыйдан үткән кебек була. Шуңа күрә Сабан туйны без шул кадәр көтеп алабыз. Безгә яңа ел бәйрәме түгел. Менә Сабан туй балаларыма да, менә олы кызым, балаларым әле күп инде экзаменнар алар бик кайта алмады. Шуңа күрә Сабан туйны бик яратып кайтабыз, классташларны очратабыз, авылдашларны. Бәйрәмне оештыруга депутатлар шул авылда туып үсеп читтә яшәсәләр дә, авылдашларын ташламаган иганәчләр зур өлеш керткән. Авыл җирлеге башлыгы Илдар Рахимов уеннарны шәхси оештырып йөри. Бигрәк тә беләкне көчле итә торган уеннарга яшьләрне тартырга тырыша. Шунлыктан Миңлебай авылы халкы ел саен уздырылып килә торган авыл яшьләре спартакиадасында лидерлыкны бирмиде. Бүгенге көндә инде авыл җирлегендә бөтен авыл халкына мин тынычлык телим. Исәнлек, саулык, сәламәтлек. Бөтен кайткан туганнары белән әйбәт кенә кич утырып, үткән елларны искә алып, киләчәктә безнең тыныч булсын, исән сау булык, сәламәт булык, чирләмичә генә яшик. Уеннарның иң кызыгын финалга калдырдылар. Гер күтәрүдә олы трактор тәгәрмәчен күтәреп салуда җиңүчеләрне бүләкләгәннән соң мәйдан батырын зурлауга да чират җитте. Быел да бу исемне Миңлебай авылы егете Радик Гафуров яулады. Рәдифә Нугманова, Эдуард Калинкин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татар халкының сагынып көтеп алган Сабан туй бәйрәме халкыбызның гореф-гадәтләре, йолалары, җырлары һәм биюләре белән кушылган хезмәт бәйрәме. Әлмәтлеләр узган ялларда Сабан туйын гөрләтеп үткәрде. Бәйрәм ярышларында кемнәр исеме беренче рәттә алдагы материалда билгеле. Кәефләр ничексез? Көттөрдекме сезне? Юк, бар да яхшы. Сез булмаганда да күңелле булды. Сабан туй шын мәгънәсендә милли рух җәүһәре, татар халкының үзенчәлекле мәдәниятының бөтмәс төкәнмәс чишмәсе. Аның рухи торышы һәм талантларны ачу өчен бик яхшы мөмкинлек, җитезлектә, тапкырлыкта көч сынашу. Калабызда татар милли бәйрәмен театральләштерелгән спектакль ачты. Гадәттәгечә Сабан туйның мактаулы даирәсендә районның иң яхшы авыл хуҗалыгы предприятиеләре һәм хуҗалык алдынгылары чыкты. Төп мәйданнан тыш мәйданчыклар да милли ишыгаллары, җирле үзешчән коллективларның концертлары, халык осталары һәм һөнәрчеләре эшләнмәләре белән күргәзмәләргә бай иде. Среди татарского народа самые популярные, наверное, это все-таки треугольники. Почему? Потому что, наверное, ни один выходной день не проходит без этого блюда. Также бәлеш и өлеш. Yıllarımız uğuşlu bulsun hürmetli konaklar.
Шәһәр халкын һәм кунакларын хөрмәтле кунаклар сәламләдем. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов исеменнән якташыбыз Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлау сүзләрен ирештирдем. Бәйрәм һәрберегезгә күңел күтәренкелеккә, яхшы кайф белән үтсен. Үзегезгә һәм якыннарыгызга сәламәтлек, бәхет һәм иминлек. Сезгә сәлам белән республика җитәкчесе, рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Сабантуй беренче чиратта игенчеләрне, терлекчеләрне данлау, хөрмәтләү. Иң алдынгыларына дәүләт бүләкләр тапшырылды. Язгы Кыр Батыр дигән мактаулы исемгә Токарликов исемендәге Ачык акционерлык җәмгыяте механизаторы Иван Трофимов лаек булды. Кубок ияләре җитештерү икътисади күрсәткечләр һәм язгы кыр эшләре нәтиҗәләре буенча авыл хуҗалыгы предприятиеләре арасында хезмәт ярышларында җиңүчеләр Токарликов исемендәге Ачык акционерлык җәмгыяте, Кишүчат җаваплыгы шикләнгән җәмгыяте һәм Кузай төбәк җитештерү комплексы. Санитар-экологик торышы төзекләндерү һәм яшелләндерү буенча иң яхшы торак пункт конкурсы нәтиҗәләре буенча Миңнебай авыл җирлеге, Борискина авыл җирлеге җиңде. Бәйрәм спорт ярышлары белән дәвам итте. Төрледән-төрле кызыклы уеннарда катнашу мөмкинлеген балалардан алып өлкәннәргә кадәр халык кулдан ычкындырмаска тырышты. Выходит первый номер Малютка, за ним второй номер Айсылу. Какой у нас яркий, упорный финиш. Күбесе ат чабышларын күзәтергә агылды. Бәйрәмнең күрке булган көрәш ярышларында Айдар Алтынбаев абсолют батыр исемен яулады. Эмоции переполняют. Уже в течение 2 лет я тут оставался вторым батыром. 2 года подряд, вот в этом году, хвала Всевышнему, это у меня получилось. Большое спасибо всем, кто болел и кто меня поддерживал. В частности, тренерам, которые нас готовят к этому. Сабантуй бәйрәм концерты белән дәвам итте. Быел Бөгелмә районында Сабантуй бәйрәме традицион рәвештә зур кылачлар уздырылды. Бәйрәм мәйданчыклары һәм күргәзмәләр иртәнге сәгать 9-дан кунакларны каршы алды. Бәйрәмдә Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Бәйрәм кунакларны милли мәдәниятләр һәм традициялар елына багышланган ишегаллар күргәзмәсендә каршы алды. Алар Бөгелмә районында яшәүче рус, татар, чуаш, үзбәк, Азәрбайҗан, мордва, башкорт халыкларының традицион аш-суы һәм көнкүреше белән танышты. Бөгелмәлеләр өчен фольклор милли мәйданчыклар да оештырылды. Авыл хуҗалыгы техникасы, эшкәртү сәнәгате предприятиеләре һәм җирле фермерлар күргәзмәсе дә җәелдерелде. Программаның рәсми өлешендә язгы кыр эшләренә йомгак ясап, авыл хезмәтчәннәрен хөрмәтләделәр. Аударыш дип исемләнгән ат өстендә алып барылган милли көрәш Сабантуйның бизәгенә әверелде. Борынгы көрәш бөгелмәлеләр өчен беренче тапкыр оештырылды. Милли халык ярышлары да читтә калмады. Спортчылар баганага күтәрелделәр. Милли көрәштә бил алыштылар. Шаян конкурсларда катнаштылар. Бөгелмәлеләр төрле тукымлы атлар йөгерешендә карый алды. Быел Сабантуйның йолдызлары булып Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган артисты Ришат Төхвәтуллин һәм Агыйдел Дәүләт җыр һәм бию ансамбле чыгыш ясады. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Халкыбызның көтеп алган матур милли бәйрәме Сабантуй азнакайда да һәр елдагыча оешкан төстә узды. Россиядә педагог һәм остаз елын, Татарстан Республикасында милли мәдәниятләр һәм традицияләр елын чагылдырган, авыл хуҗалыгының данын тасвирлаган театральләштерелгән пролог өлешендә генә дә 200-дән артык балалар, үзешчәннәр катнашты. Алдынгылар хөрмәтләнде, бәйрәм уеннарга, җырлы, биюле тамашага бай булды. Районда барлыгы 32 милләт вәкиле дус һәм тату яши. Сабантуйның 10 мәйданчыгында милли аланнар оештырылган иде. Биредә диаспоралар милли көнкүреш күргәзмәләрен тәкъдим иттеләр. Сабантуйлар котлы булсын! Тәбрикләйбез бәйрәмләр белән. Исән аман булыгыз. Өзбекстаннан. Бәйрәм тантанасын мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган театральләштерелгән тамаша ачып җибәрде. Программада ил һәм район күләмендә кулаш алган 7 юнәлеш яктыртылды. Сабантуй мәйданында җигүле атлар белән керүче иң алдынгы хуҗалыкларны алкышлап каршы алдылар.
Район башлыгы барлык Азнакай халкын һәм килгән кунакларны көтеп алынган милли бәйрәм белән тәбрикләде. Район алдынгыларына, кыр һәм хезмәт ветераннарына дипломнар, бүләкләр тапшырды. Авыл өчен яратам, шәшүне дә яратам. Сабантуй мәйданын Башкортстаннан килгән Фәйзи Гаскаров исемендәге Башкорт дәүләт бию ансамбле һәм эстраданың якты йолдызлары Марат Галимов белән Ленара Батталованың күңелле чыгышлары бизәде. Алдагы елдагыча Сабантуйда балалар өчен аерым мәйданчыкта уеннар һәм күңел ачу чаралары оештырылды. Өлкәннәр дә милли чалымнар кертелгән кызыклы да мавыктыргыч та уеннарда актив катнашты. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә әздиләр. Әлеге минутларда Азнакай егетләре гер күтәрүдә үзләренең осталыкларын күрсәтәләр. Сабантуй бизәге булган ат чабышы мәйданында да чебен кунар буш урында юк иде. Сабантуйның иң күңелле мизгелләре ул да булса ат чабышлары. Әлеге мизгелдә юртаклар чабышы бара. Халык бик нык җан атып карый әлеге ярышларны. Кем беренче килер, алда билгеле булачак. Бәйрәмгә һава торышы да мәрхәмәтле булды. Халыкның да кәефе күтәренке булды. Теләкләр бер, ил көнгә иминлек телиләр. Ихлас күңелдән барлык Азнакай халкын, Азнакайга килгән шәһәребез кунакларын шушы милли бәйрәмебез Сабантуйлар белән котлыйбыз. Хактан да безнең Азнакайда тырыш халык яши. Бәйрәмнәр шушлай күтәренке рухта үтә. Дөньялар тыныч булып, алдагы елларда да тагын да матур бәйрәмнәр үткәрергә насыйп булсын иде. Минем двоюродный брат 50 елдан артык күрмәгән Сабантуйны белмидер. Хабаровская крайдан килде, менә Сабантуйга килдем. Бик матур башлану. Шулай дәвам итсен алга табадаган. Шу хәтле матур оешкан төстә бара. Һәрбер килгән кунакка, һәрбер хезмәт кешесенә игътибар бар, мактау сүзе бар. Зур эшләр эшләнә, Азнакайда менә яңгырлар яусын иде, киләчәктә күбрәк зур уңыш булсын дип телим инде мин. Быел да шулай халыкка, халкыбызга, Азнакай халкына бәхет һәм уңышлар телим. Кичке Сабантуйда Татарстанның атказанган артистлары Иркә һәм Раул Галиев район халкына һәм килгән кунакларга күтәренке кәеф, бәйрәм атмосферасы бүләк иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 12 июньдә Россия көне чагыштырмача яшь бәйрәм булса да, бу ил гражданнары өчен мөһим дата. Яшь әлмәтлеләргә ватанпәрвәрлек хисен тәрбияләүне максат итеп калабызның балалар, яшүсмерләр иҗаты үзәге иҗади сменасы аны үзенең катнашучылары белән билгеләп үтте. Балалар командага бүленеп бәйрәмгә үзенең уникаль чыгышын әзерләгән иде. Чыгышлар арасындагы тәнәфесләрдә педагоглар командалар белән илебез тарихын белү буенча күңелле викториналар үткәрделәр. Моннан тыш Россия көненә бөтен Россия флешмобында катнаштылар һәм без бергә иҗади рәсемнәр күргәзмәсен әзерләделәр. Россия көне Россия Федерациясының яңа тарихын һәм дәүләтчелеген билгеләгән төп бәйрәме. 1990 елның 12 июнендә РСФСР халык депутатларының беренче съезды Россиянең дәүләт суверенитеты турында декларация кабул итә. Анда аерым алганда илнең бөтен территориясендә Россия конституциясе һәм аның законнары өстенлеген урнаштырыла дип язылган. Милләтләр бердәмлеге ватаныбызның бүгенгесе киләчәге өчен җаваплылык символы булып тора. Шул максат белән әлбәттә Россия көнен масса күләм велоузыш белән билгеләп үттеләр. Сегодня мы чествуем нашу великую страну с ее традициями, обычаями и историей. Велосипедта йөгерү маршруты яшьләр үзәгеннән панорама күңел ачу үзәгенә кадәр сузылган һәм аннан кире кайту ягына. 100-гә якын катнашучылар арасында 14 яшьтән 35 яшькәчә җыелган активистлар, шулай ук шәһәрнең урта махсус уку йортлары һәм югары уку йортлары студентлары. Сегодняшний праздник, День России, значим вообще, в принципе, нашей великой большой страной, которая богата нами всеми, такими вот красивыми, хорошими, здоровыми, спортивными. Ярышның үзенчәлеге велосипедларга Россия флагларын беркетү иде. Оештыручылар әйтүенчә, мондый чаралар әлмәтлеләрне берләштерә. Это также очень такое значимое событие для нашего подрастающего поколения. И, конечно же, такая праздничная, патриотичная атмосфера, которая подарит нашим жителям, нашей молодежи много позитива, который будет сопровождать потом целую неделю и вообще целый год. Катнашучыларны мәйданчыкта концерт программасы көтеп калды. Балалар өчен мастер-класслар да оештырылган иде. Моя
Бүгінге шулар иде Милли Сангалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.